Яңалыклар чыгарылыш үзешен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Шәһәрдә котыруга каршы вакцинация башланды. Аурудан кайсы хайваннарны сакларга, бушлай прививканы кайда ясатырга? Депутат укытучыга әйләнде. Әлфия Кагогина университетта экология буенча дәрес бирде. Бу каналны мин яратып карыйм. 5 апрельдә яңалыклар чыгарылышы башка каналда чыгачак. ЮХИДИ инспекторлары тарафынан уздырылган тикшерүү нәтиҗәле булды. Бүген юлчылар КамАЗ-Мастер урамындагы чокыр-чакырны төзекләндерә башлады. Вакыйга урынынан хәбәрчебез репортажы. КамАЗ-Мастер урамындагы юлларны бүген генә төзекләндерә башладылар. Махсус технология кулланып иң тирән чокырларны ямыйлар. Аварийным ямочным ремонтом занимаемся, то есть только самые глубокие ямы, которые больше 10 сантиметров. Сушим, продуваем, то есть полностью надо вначале высушить яму, чтобы битум держался, чтобы ямы не вылетали. Потом заливаете? Да, потом заливаем. Исегезгә төшерәм узганатнада безнең иҗат төркеме бирегә ЮХИДИ инспекторлары белән килгән иде. Чокырларның тирәнлеген һәм киңлеген үлчәгәч, инспекторлар бу урам иң авариялы участокларның берсе дип нәтиҗә чыгарды. Смотрите, какие дыры. Когда, тем более вот эти, как сказать, трещины разбивают весь асфальт. Главное, лежачих полицейских много наложили, чтобы не разгонялись, но тут не разгонишься. Иртәгә юлчылар Халыклар дуслыгы проспектында эшләячәк. Анда да иң авариялы чокырларны гына төзекләндерәчәкләр. Калганнарына көннәр җылыткач тотыначаклар. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Сугыш ветераннары җиңү көне уңайыннан 1 майдан 10-сына кадәр самолетка һәм поездга бушлай билетлар алу мөмкинлегенә ия. Самолетта алар Россия кысаларында һәм Грузия, Балтия, Германия һәм башка илләргә оча алачак. Билетларны 25 апрельдән алып була. Әмма поезд белән хәрәкәт итү өчен билетларны бүгеннән үк рәсмиләштерергә мөмкин. Сугыш ветераннары һәм инвалид белән озатып баручы да бушлай йөри алачак. Йөрүләр саны шикләнгән. Шәһәрдә котыруга каршы профилактик чаралар башланды. Мал табиблары шәхси йортларга һәм предприятиеләргә барып, этләргә, песеләргә вакцина кадый. Көннәр җылыткан саен төлке һәм башка кыргый җәнлекләр шәһәрдә күбрәк күренгәли. Алар исә йорт хайваннарын тешләп авыру йоктырырга мөмкин. Шуңа күрә яз көне котыруга каршы чаралар күрелә. Ветеринарлар машиналарны запчастьләргә сүтә торган уешма майданына барды. Монда урам этләре яши. Этләргә ел сайын котыру авыруына каршы укол кадыйлар. Чөнки алар кешеләр арасында йөри. Теләсә кайсы вакытта тешләргә дә мөмкиннәр. Небезопасно же уже, как говорится. Люди могут покусать, может чего заболеть человек. Предприятиеләрдәге этләрне эзләп табып уколны бушлай кадыйлар. Уешма хуҗалары каршы түгел. Быел 1500-нан артык эт һәм мәчегә котыру авыруына каршы укол кадаганнар. Сәнәгать зонасы Лисацех майданы Сидоровка бистәсендәге хайваннарны инде тикшереп чыктылар. Якын арада ветеринарлар элеватор тауына юнәләчәк. Они постоянно гуляют за пределами нашего гаражного общества. Обязательно. Иногда они сюда даже привозили всякие, я не знаю, барсуки, что это были, трупы. Соңгы тапкыр Шаллыда хайваннарның котыру ширу юктыру очрагы 2015 елда теркәлгән булган. Шир юктырган урында карантин игълан ителгән. Котыру шире безнең 2015 елда булган иде. Бу штрафной стоянка Тула 1да булды. Ул вакытта кыргый хайван бу телкә инде кирип эт баласын тешләгән иде. Шәһәрдәшләр прививка ясату өчен эт мәчеләрен шәһәр ветеринария хезмәтенә алып килә ала. Адресы Зәп бистәсе, Автомобилистлар урамы 8-нче йорт. Укол кадату бушлай. Апрель аенда әлеге чара тагын бер тапкыр кабатланачак. Бу юлы котыру ширенә каршы даруларны махсус конфетлар эченә салып ашатачаклар. Райнур Агләмтинов, Ксения Антон, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Якын арада шәһәрдәшләр өчен 200 эш урыны тәкъдим итәчәкләр. Хәер, суыткычлар заводы җитештерүне киңәйтергә җыена. Оешма вәкилләре әйтүенчә, беренче чиратта эшче куллар кирәк булачак. Завод Кытайныкы булса да, бөтен нәрсә Чаллыда җитештерелә. Шулай да идарә итү системасы Россиядәге кебек түгел. Эшчеләр нинди генә сорау булса да, тиз генә хәл итәргә тиеш. В Китае есть фраза: при возникновении проблемы нужно как можно скорее меняться, модернизироваться и решать проблему. Хәер, заводы вәкилләре җитештерү өчен мәйдан эзләгәндә 4 шәһәрне караган, нәтиҗәдә Чаллыны сайлаган. Моңа шәһәрнең алдынгы үстерелешле территория булуы тәэсир иткән. Можно обозначить несколько причин. Первая причина – это поддержка местного правительства.
Второе то, что челны – это индустриальная зона с очень развитыми площадками, на которых удобно находиться и работать. Третье – это преференции, которыми мы могли бы воспользоваться в будущем. Завод вәкилләре Чаллыга 50 миллион доллар күләмендә инвестиция җәлеп иткән. Хәзер оешмада 500 кеше эшли. Уртача хезмәт хакы 30 мең сум. Ноябрь һәм декабрь аенда сату алга киткәч 46 мең сум алганнар. Елына 500 мең суыткыч җитештерергә телиләр. Май азагында, июнь башында заманча суыткычлар җитештерергә ниятлиләр. Шул уңайдан белгечләр җәлеп итәчәкләр. Основной инженерно-технический персонал у нас был набран. Часть этих людей обучалась в Китае. Соответственно, для них специально еще до открытия завода был проведен тренинг. На сегодняшний день речь идет в основном по рабочим специальностям. Шахапова, Кирилл Ерофеев, Ленар Султанов, Яңалыклар. Дәүләт Думасы депутаты югары уку йортында экология дәресе уздырды. Бүген Әлфия Кагогина Чаллы дәүләт педагогия университетына килде. Депутат белдерүенчә, ай сайын экологик проблемалар аркасында дөньяда Казан халкы кадәр кеше үлә. Әлфия Кагогина экологик катастрофага китергән проблемаларны билгеләргә кирәк ди. Бүген исә Россиядә рәсми рәвештә теркәлгән чүплекләр саны 2000, рәсми булмаганнары 10 тапкыр артык. Шәһәр территориясын чүптән арындырыр өчен күп көч һәм чыгымнар кирәк. Әмма арзанрак чарада бар бу яшьләргә экологик тәрбия бирү. Мондый дәрес шәһәрнең берничә уку йортында узды. Иң мөһиме, студентлар, булачак укытучылар киләчәктә әлеге тәҗрибәне дәвам итәчәкләр. Инде 5 апрельдә яңалыклар тапшыру Татарстан 24 каналында чыгачак. Киләсе атнадан Чаллы ТВ партнерын алмаштыра. ТВЦ каналында күрсәтелгән Чаллы тапшырулары Татарстан 24 каналына күчәчәк. Бүген исә яңалыклар студиясында төзекләндерү бара. Эшләр ремонтны киләсе атнага тәмамларга тиеш. Яңа каналга күчкәч тапшыруларның эфирга чыгу вакыты да үзгәрә. Мисал өчен, яңалыклар 19 сәгать 20 минутта эфирга чыгачак. Яраткан тапшыруларның вакытын югалтмас өчен программаны игътибар белән карагыз. Бик күп еллар буе һәм хәзерге көндә дә татар телендә информация бирә. Үзебезнең телдә республика өчен, республикадан читтә яшәгән татарлар өчен бу бик мөһим дип уйлыйм мин. Һәм өченчесе инде аның менә шушы информациялар тапшыргандагы объективлыгы. Күңел радиосы Тукай көненә багышлап бәйге үткәрә. Апрель айында бөек шагыйрь Габдулла Тукайның туган көне. Шуңа күрә бу айда туган тел, милли рух һәм Тукай шигъриятенә багышланган төрле бәйгеләр уздырыла. Күңел радиосы да Габдулла Тукайга багышлап бәйге игълан итә. Бәйгенең шартлары гади. Милли киемнәрдән шагыйрьнең әсәрләрен укырган һәм видеоязмаларны 24 апрельгә кадәр WhatsApp номерына юлларга кирәк. Җиңүчеләрне бүләкләр көтә. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.